Hayırlı irte Татарстан Devlet Televizyonunun yanılıklar çıkarılışını başlayıbız. Studiyada Anya Gıbadulina. Bütün dünya uqtuşular günün beyram etüge bağışlap, bugün Qozan Expo Xalqara Ko'rgazma özaginde tontanalı şara bulan. Anda Respublika Reisi Rüstem Minnixanovning qatnashuvi kutilgan. Sharada 750'den artık kişi qatnaşa, şu sebepten bütün respublikadan uqtuşular, ma'arif uyushmalari yetakchilari, munisipal birimliklar boshliqlari. Tontana aqsalarında ma'arif ilkasine zor ulush kiritgan eng martabali uqtuşularga hem ma'arif uyushmalari yetakchilarine davlat bo'laklari topshiriladi deb kutilgan. Uqtuşularni bayram bilan estrada artistlari qatnashdi. Bu yıl uqtuşular günü Rossiya Federatsiyasi Prezidenti Vladimir Putin tarafından e'lon etilgan pedagog hem ustoz yılına beyli ravishda ayrisha zo'r e'tibor bilan o'tkazildi. Uqtuşularning jamiyatdagi rolini il prezidenti o'zining qutlovunda ayrim belgilab o'tdi. Bu adnada 8 oktyabrda avul xo'jaligi hem ishkartu sanoati xizmatkorlari kuni. Agrar sektorning o'sishi, bilgichlar, tirish mexanizatorlar, tillikchilar, fermerlar, shaxsiy yordamchi xo'jalik olib boruvchilarning kundalik xizmati, iqtisodiy ham sotsial immunligi negizi bo'lib turadi. Avul xo'jaligi ko'p uchraqda tabiiy shartlarga beyli bo'lgan qatlovli tarmoq, ammo bir negaga qaramasdan avul xizmatchilari kun-tun xizmatda. Atna sayin shanba kunlarida Qozonning 14 maydonchig'ida, shulay o'q Sho'li ham Yashil O'zan rayonining Tuban Kamının ish maydonchig'ida hem 14 munisipal rayonda avul xo'jaligi yarminkalari o'za. Татарстанның мәдәни башкаласы исеме Койсы районга бирелер. Республикабыз районнары арасында иҗади көч сынашу дәвам итә. Кукмаралылар да Казанны гөрләтте. Кукмараның хәвәскәр сәнгать осталары кунакларны халык җырлары белән каршылый, биергә чакыра. Кунакчылык аларның канына сеңгән шул. Үтеп баручылар да булган эшләрен онытып, күңел ачарга булды. Кайсы укытучылар, кайсы врачлар, менә артистларны бәреп чыгалар. Шундый әйбәт итеп чыгыш ясыйлар. Молодцы. Менә мин үземнең күршемне дә алып килдем. Казанныкын мин әйтәм, менә безнең кукмараларны күреп кайт әле, безнең кукмаралар менә шундый булганнар. Уңганнар, шулай дип күрсәтергә алып килдем. Кукмара төбәге төрле милләт вәкилләренең дус тату булып яшәү белән дә дан тота. Килгән кунаклар татар, рус, удмурт, мари һәм крәшеннәрнең барлык мөһим мәдәни вакыйгалары һәм бәйрәмнәре белән танышты. Менә бу безнең музыкаль инструмент кызлар 18 яшькә җиткәч, теге кияүгә чыгарга вакытлары җиткәч, шул инструментны алып труба, кызларның трубасы дип аталып безнең кышкырталар трубага. Ул билгеле була теге яшь кенә егетләргә, что кыз җитешкән, бу якта кызлар кияүгә чыгарга бар. Мин кычкыртып карадым, әмма тавыш чыгарып булмады. Старый костюм невесты, удмуртской невесты. Когда замуж выходили, одевали вот этот белый фартук. Это напоминалось еще в 18 веке еще. Кукмара һөнәрчелек башкаласы да ул. Сөтне кем иң күп итеп җиткерә? Республикада гына түгел, Россия Федерациясында Кукмара 436 мең тонна тәүлегенә бүгенге көндә сөт башкаласы димәк, Кукмара. Бурай ярмасы башкаласы кем? Кукмара. Кизитик башкаласы кем? Кукмара. Тимир Сауыт саба башкаласы Кукмара. Бүтән яктан килгән булган безнең Кукмарабыз. Һәм миңа калса әле монда резервлар бик күп, әле бик күп өлкәләрдә тагын да Кукмара башкала булыр. Мин үземдә Кукмарада җитештерелгән продукцияны бик рәхәтләнеп кулланам, киям. Каян алдың дисәләр, Кукмараныкы. Бу курткаң бигрәк матур. Каян алдың дисәләр, Кукмара. Ул менә соңгы тенденцияларны истә тотып, эшләргә тырышалар, иҗат итәргә тырышалар. Кукмара минем горурлыгым исеме астында узган концертта 450-гә якын район иҗат коллективлары һәм республиканың танылган мәдәният эшлеклеләре, җырчы биючеләр районның иҗат тормышының күп милләтле матурлыгын тәкъдим итте. Айзилә Батырханова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.
29 сентябрьден 4 октябрьгә кадәр Казахстанның Көкшетау шәһәрендә Т-Арт Көкше 5-нче халыкара театр фестивале узды. Әлеге фестиваль иҗат элемтәләрен үстерүгә һәм ныгытуга, театр сәнгатен үзара баетуга һәм популярлаштыруга ярдәм итә. 6 көнлек фестиваль кысаларында Астана, Петропавловск, Татарстан Республикасы, Әрмәнстан, Грузия, Кыргызстан һәм Россиянең иң яхшы иҗат коллективлары чыгыш ясады. Безнең республиканың Буа дәүләт драма театры Раил Садриевның Дәрвиш моноспектакль белән Яков Куклинский исемендәге премиягә лайык булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам итә. Анда ниләр була белешик әле. Хәерле иртә, Миңназым әфәнде. Хәерле көн, Ания. Biz bugün stüdyoga Tatarstanda gına түгел, bütün ilimizde yaşayan milletteşlerimiz tanıgan, yaratkан jırşını. Bugün üzüde yaş talantlar üstürüşü halk artisti Klara Hayriddinovan'ı konak etip şakırdık. Anın tırmışka, sanat dünyasına karata bulgan fikirleri bir bizi de bir taraf kaldırması diye bulayım. Karamay kalmağız. Рәхмәт, демәк, түземсезлек белән көтәбез. Без яңалыклар иҗат төркеме бу атнага сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Белгәнебезчә, мөселман календаре белән бүген Рабигъл әүвәл аеның 12нче көне. Әлеге ай халыкта Мәүлид дип атала һәм Мөхәммәд пәйгамбәрнең дөньяга килүе белән алалана. Мәүлидне мөселманнар Рабигъл әүвәл ае буена билгеләп үтә. Гадәттә, Мәүлид кичәләре дә дин кардәшләр арасында мәҗлес рәвешендә үткәрелә. Салаватлар әйтелә. Пәйгамбәрнең гыйбрәтле тормыш юлы, күркәм сыйфатлары, фазиләтләр турында вәгазьләр сөйләнә. Бүгенге вәгазебез дә Мәүлидкә багышлана. Аны вәгазь телевизион ачык конкурсына Фирүзә Әхмәтшина шигъри формада яздырып җибәргән. Мәүлид мөбарәк булсын. Динебез өчен кыйммәтле якты кичәләрнең берсе. Пәйгамбәребез туган ай Мәүлид мөбарәк булсын. Кадер кичәсеннән кала иң кадерле кичәдер ул, мөселманны берләштергән гасырларга күчәдер ул. Тарих 571-дә бар табигать тынып калган, ахыр заман пәйгамбәре бу дөньяга аваз салган. Киндек әнисе Сафия бу сабыйны каршы алган, эш дистә галәмәт күреп, мөгъҗизага хайран калган. Мөгъҗизалар бу сабыйның пәйгамбәрлегенә дәлил Мөхәммәднең нурларыннан тәмам яктырган Гарәбил. Дөньяларга килү белән башын тоткан туры итеп, тугач та сәҗдәгә киткән, шак катырсың исең китеп. Сөннәтле булып туган ул, киндеге киселгән хәлдә, дини дөнья нурга чумган Расулуллах туган мәлдә. Яшелләнгән Гарәп чүле чишмә аккан куеныннан, дөнья соңгы пәйгамбәрне каршылаган таң алдыннан. Газап чиккән Гарәп иле иркен итеп сулыш алган, кыллык чылбырларын изеп, дөнья җиңеләеп калган. Шушы кичә хатын кызны кыллыгынан азат иткән пытка табыну гадәте мөселман халкында биткән. Таза була, пөхтә була, үксезләргә була терәк, савап кылыр өчен аңа Аллаһ биргән олы йөрәк. Матур сыйфатлар тартынып, аның сабый чагы үткән, гади кеше арасында көтү көткән, гомер иткән. Яхшылык һәм изгелекне кылган килгән кадәр кулдан, дошманнары күп булса да, тайпылмаган туры юлдан. Хак Тәгалә тарафыннан җибәрелгән рәхмәт өчен начарлыкка, бәддигага түкмәгән ул хәләл кешен. Хакыйкатьне аңлатканда шымагына бармый эше, иман ырлыгын шәшәргә Хак Тәгалә биргән көчне. Сабыр булган, юмарт булган, малга нәфесен җиңгән, тугры юлны күрсәтергә 40 яшендә Коръән ингән. Кыска гомерле булса да, калдырган мирасы ылы, нәкъ пәйгамбәр ирәткәнчә, тулы булсын иман юлы. Аларның сыйфатының һич шиге юк. Барысын сөйлим дисәм, мөмкинчелегем юк.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Быел Мәүлид айы 15 октябрьдә тамамлана. Мүбәрәк Мәүлид айын ихлас ниятләр белән үткәрергә ясын дигән теләктә бүгенгә саубуллашам. Исән, имин булыгыз. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.